популяр алып баручы иде ул 5 ел элек. Әйе, ләкин хәзер бу болай түгел, илмә, Булат. Рифат Зариповны күрәбез без әлегә чеби костюмыннан. Иң юан безнең җырчыбыз. Э, Лилия Гимадинова Аның һәм- өчен Билаз чакыртмакчылар иде бүген. Лилия Хәйруллина. Ләкин Билазга сыймады Рифат Зарипов. Ә сез Ике беләсезме, Лилия арасында. беләсеңме ничә Рифат уртада бара? Чөнки Нишләп? әгәр дә җил иссә, аны җил Очыртып алып алып китәргә китәчәк. мөмкин. Ә болай кызлар аны тоталар. Әлбәттә, аның кесәсендә кирпич сыймаган бүген бу пиджак эченә. Гадәттә ул кирпич тутырып йөри кесәсенә. Ә бүген ике кызны тотып бара. Әлбәттә, телевизион тамашачылар кулларыннан гына тотып бара дип аңларга кирәк. Күрәчәксез. Матур киемнәр, матур образлар сорау биреп өлгермәбез, чөнки инде алдагы җырчыларыбыз да килеп өлгерде. Так, килегез, килегез монда тизрәк, алайса тирләтә монда. Бик эссе. Рифатка бер сорау бирәсем килә, андагылар фотога төшә торсыннар. Кил, Рифат, әйдә, кил, кил, кил мондарак. Ике лилия арасына бас әле. Ризат Рамазанов һәм Зинира Рамазанова! А, минем башта соравым бар иде Рифатка. Рифат, менә син Хәзер ике бер лилия генә секунд, арасында пока фотога төшә торыгыз менә. Беләсезме нәрсә теләк тели эшләргә була? аласың. Нинди теләк теләр идең, әйдә. Мин инде теләкне Менә алдан кара. әйттем, машинага утырганнан исән-сау гына шушы бүгенге Ә, бу матур телефон бәйрәмне синеке хәзер, әйбәт короче, кенә уздырып чыгарга насыйп булсын дидем. Амин. Рәхмәт, кызлар, барыгыз. Әйдә, Анда суыграк, монда җебе җылырак, беткәнче әлбәттә. менә монда басабыз, әйдә, сезнең белән.